Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Тарихи дата. Бүгін Ленинград қамалышы үзілуге 82 ел тула. Ұнытылмай тұрған хатирелер. Балаларның уңышларына сыйынып яшаймын деп. Безнең шу төркеме Ленинград қамалышы шахитләре белән очрашты. Зур ярдәм Түбән Кама юлларын яңартуга 3 миллиард сум бүлеп биреләчәк. Татарстанда хәрби хезмәтнең яңа форматы, чакырылыш урынына контракт һәм дроннар гаскәре. Шигърият, музыка һәм бию бәйрәме. 3-нче лицейда студентлар көнен Пушкин балы форматында билгеләп үттеләр. Бейік Ватан сугышы тарихында иң узакка сузылган һәм фаҗигале вакыйгаларның берсе. Бүген Ленинград камалышы өзелүгә 82 ел. Тарихи дата уңайыннан Түбән Камада блокада икмәге акциясе узды. Волонтерлар сугыш еллары җырларын башкардылар, фотосурәтләр күргәзмәсен оештырдылар. Шулай ук узып баручыларга 125 грамм авырлыктагы икмәк кисәкләре таратылар. Блокада шаһитләренә билгеләнгән көндәлек норма әнә шундый булган. Сугыш еллары җырлары яңгырый, балалар да, олылар да өсләренә җылы шәл, аякларына итек кигәннәр. Кулларында иң кадерле ризык, яшәү символы икмәк кисәге. Аны алу өчен дистәләгән кеше чиратта басып тора. Әлеге күренеш Ленинград блокадасы елларын хәтерләтә. Монда барысы да шул чордагы кебек. Фаҗигале вакыйга 900 көн дәвам иткән 2 миллионнан артык кеше һәлак булган, балаларны, ятим хатыннарны тыл калдырган бу афәт. Бүген Ленинград камалышы өзелүгә 82 ел. Тарихи дата уңайнан Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры янындагы мәйданчыкта блокада икмәге акциясе узды. Анда Түбән Кама мэры Ратмир Биләев һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Дмитрий Туманов катнашты. Мы должны помнить, что мы снова, к сожалению, сталкиваемся с фашизмом. Без кабат фашизмга каршы торабыз. Махсус хәрби операция бара. Батыр йөрәкле егетләр илебезне саклыйлар. Дәүләтебезнең иреге һәм балаларыбызның киләчәге өчен көрәшәләр. Мондый вакыйгалар бер кайчан да кабатланмасын өчен дип белдерде Ратмир Биләев. Акция кысаларында оештыручылар узып баручыларга 125 грамм авырлыктагы икмәк телеме тараттылар. Блокад вакытында һәр кеше өчен билгеләнгән көндәлек норма шундый булган. Бу кечкенә генә ипи кисәге, сабырлык, батырлык һәм тормыш өчен көрәш символы. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Ленинград камалышында яшәүчеләр саны елдан-ел кимим, кызганычка каршы Түбән Камада әлеге вакыйга шаһитләре булган 4 кеше генә калып бара. Бүген алар белән шәһәр җитәкчеләре һәм яшь армиячеләр очраштылар. Онытылмый торган хатирәләрне безнең иҗат төркеме дә тыңлап кайтты. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән укреп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек укси, яшен түкте ярсып җир ана. Биләр баламга, биләрендә. Бер үбимә бидең. Молодец. Әлеге шигъри юллар әйтерсеңләр Рөкыя Сахабетдинова турында язылган. Ул Ленинград өлкәсе Кронштадт шәһәрендә туган. Сугыш башланганда аңа нибары 10 яшь булган. Ачлык, атыш тавышлары, эвакуация. Юлда әти-әнисен, аннары бер-бер артлы абыйларын югалткан. Үткәннәрне искә төшерү тагын бер кат йөрәктәге яраларны яңарта ди мөхтәрәм шәһәрдәш. Авыр чакларым бик булды да, но авыр чакларымны менә сез миңа булышасыз, күтәрәсез минем авыр чакларымны. Хоть күз яшьләрем акса да, минем ишем әдрәк кенә бушайып китә.
рәхәтләнеп, пісіні көріп, теге балаларны көріп, етіп, әйбәт болып кете, искә төшә яш вакытлары. Ауыр чаклар булды да, бары-бір ауыр чакларны бу балалар, яшьләр хәзер басалар аны. Ленинград камалышта калганда Вилхасановка 6 яшь тула. Бер елдан ул мәктәпкә барырга тиеш була, ләкин сугыш үз төзәтмәләрен көтә. Бу кытышкыч вакыйгалар турында ветеран килгән кунакларга сөйләде. Шәһәр җитәкчеләре аны Ленинград блокадасын өзү көне белән кутладылар һәм Россия Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов исеменнән бүләкләр тапшырдылар. Балаларның уңышларына сөенеп яшим инде, башка юк, тормыш әйбәт, Аллага шөкер. Аш ялангач тормыш. Вера Шурпаева һәм Роза Сайкина өчен бу китап сүзләре түгел. Алар кичергән язмыш сынаулары. Ветераннар бүген кунаклар кабул итәләр. Теләкләре изге, дөньялар тыныч, илләр имин булсын. Кызганычка каршы, Ленинград камалышы турында сөйли алучылар саны елдан-ел кими. Түбән Камада шул чорның бар тик 4 шаһиты гына яши. Альбина Валиева, Гүлназ Жаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Камада юлларны яңартуга 3 миллиард сум бүлеп биреләчәк. Шәһәрнең үзәк магистральләренең берсе булган Химиклар проспектына капиталь ремонт ясау зур эшләрнең берсе. Урман урамыннан Корабельныйга кадәр озынлыгы 5 километр чамасы участокта колеяны бетереп һәм юл өслеген яңартып кына калмыйча, яңа ут баганалары, велосипед юллары һәм җәяүләр өчен уңайлы зоналар булдырылачаклар. Моннан тыш октябрьнең 50 еллыгы урамында якынча километр ярым юл өслеге яңартылачак. Шулай ук төбәк автомобиль юлларын һәм күперләрне ремонтлауга 2026 елда 930 миллион сум акча каралган. Узган ел белән чагыштырганда 3 тапкырга күбрәк. Мондый ярдәм төбәкнең юл челтәрләренең торышын сизелерлек яхшыртырга мөмкинлек бирәчәк. Татарстан егетләре армия хезмәтен пилотсыз гаскәрләрдә контракт хезмәтенә алыштыра алачак. Пилотсыз системалар бүлекчәләрендә хезмәт итү шартлары гадәттәгеннән аерыла. Хезмәт итүнең минималь вакыты 1 ел, ул автомат рәвештә озайтылмый. Хәрбиләр башка хезмәтләргә күчерелми. Татарстан белән күрше төбәкләрдә пилотсыз системалар белән идарә итүгә өйрәтелә. Контрактын тәмамлагач, хәрби хезмәткәрләр ветераны исеме биреләчәк. Исегезгә төшерәм, Татарстанда Россия Федерациясе оборона министрлыгы белән контракт төзүче гражданнарга бер тапкыр бирелә торган түләүләр 2 миллион 900 мең сумга кадәр арттырылды. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Түбән Каманың мактаулы гражданины, төзелеш тармагы ветераны һәм җәмәгать эшлеклесе Габделхакимов Рәшит Вәли улы үзенең 85 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Хезмәт эшчәнлеген ул 1965 елда Татэнергострой трестында башлаган. Республиканың мактаулы исемнәре белән бүләкләнгән. Политехника көллиятендә студентлар беренче төзүче белән аралаштылар. Очрашуда мөхтәрәм юбиляр 60-70 еллар хатирәләре, дуслары истәлекләре белән уртаклашты. Шәһәр һәм район башлыгы исеменнән Түбән Кама мэры урынбасары Марина Камилина тәбрикләү сүзләре җиткерде. Берничә сәгатькә Пушкин чорына 3-нче лицейда борынгы гасыр биюләренә багышланган бал оештырылды. Күпреп торган затлы күлмәкле кызлар, кара фрак кигән егетләрнең вальс әйләнүләре тамашачының 19-нчы гасыр чоры мөхите белән хозурланырга мөмкинлек бирә. Студентлар көнен шулай билгеләп үтү матур гадәткә кергән. 80-нән артык лицей укучысы, педагоглар һәм ата-аналар бу көнне чын мәгънәсендә шигърият, музыка һәм бию бәйрәменә әйләндерделәр. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.